Көз җиткәч, беренче салкыннар белән авылларда каз-үрдәк суеп эшкәртү вакыты җитә. Бер гаиләгә генә авыр булганга күрә, ярдәмгә тирә-күрше, иптәш кызлар чакырылган. Каз мәсе эш урыны гына түгел, ул аралашу, күңел ачу урыны да булган. Анда чакырылу дәрәҗәле саналган. Эш, җыр, уен, көлке белән үрелеп барган. Башта казларны суеп, эшен башын алганнар, аннан соң кайнар суда парлап йолкыганнар. Эше башы эшкәртелгән, каурыйлардан мамыгын аерганнар. Аннан соң кызлар казларны йөнтәләргә асып, салкын су белән чайкарга чишмә буена төшкәннәр. Ә кызларны су буена гармуннар белән җырлап, егетләр узата төшкән. Бүген без каздан пешерәбез бәлеш. Алабыз суган, бәрәңге. Бәрәңгене эритеп турыйбыз. Суганны ваклыйбыз. Казны алып, эритеп кисәбез. Һәм барсын бер савытка салып, тоз, брош белән бергә булгатабыз. Камыр өчен алабыз. Бер йомырка, сөт, каймак, май, тоз һәм он. Бергә булгатабыз һәм камырны басабыз. Камыр әзер булгач, өчкә бүләбез. Бер кисәкне зуррак, икесен кечкенәрәк итәбез. Зур камыр кисәген җәябез һәм майлаган табага салабыз. Әзер эшлекне салып һәм камырны кырларын матур итеп бөгәбез. Кечкенәне ике кисәкне җәябез. Башта берсен каплыйбыз, бергә авызын бөгәбез һәм икенчесен матурлап өстенә куябыз. Бәлеш өстенә теләгәнчә төрле яфраклар, чәчәкләр ясап куярга була. Бәлешнең өстен йомырка белән майлап, мичкә тыгабыз. Ул безнең 3-4 сәгать пешә. Әзер бәлешне алып өстәл түренә куябыз. Өске капкачын кисеп, алып бәлешне булгатабыз. Ашларыгыз тәмле булсын.